Oyun oynamağına birer qasır uzgandır indeymi? Kişegine oynadık kebek, lekin men bit bilem 100% biz indi 100 yıl oynamadık. Selam cemaat, siz Çok Makşı kanalında Far Cry 3 Akılsızlık başı 2. seri. Ha mena doңыз керек. Tiz arada mena doңыз керек. Көрем, барам, доңыз терем. Мына мага кызык, доңыздан колто ясасаң акчаларын пычырыктап этип болачакмы анарсын? Birinci vazifabız doңыз. İkinci vazifabız anlarsın biraz акча эшләргә кирәк әйме. Üçüncüsü biraz гына яхшартулар, апгрейдлар кирәк миңа. Чөнки менә бу чемпион режимында менә шундый трусыйдан гына йөреп булмаячак. Юлбарысмы, әллә инде пиратмы? Кайсы? Юк, братан, менә этләр белән минем гел проблема инде. Эштә дә җитәрлек алар. Так димәк, корбан җитә тиздән, шуңа күрә әкрен без палева гына. Ин авызыңа ташкан икән инде бамбук тәрләр. Мин бит без палева гына килеп sizни кырга тигешле кешейм. Тигезеп булырмы икән, Ёшки-кошки, киттем, мен снайпер булачакмын. Бер магазин һәм 3 патрон. Әйдәл аны бу сарыкны менә монда китерик әле. Бар әле, бар тикшер әле, бар әле. Курыкмыйм дисең инде алайса, бу нәрсәсең? Бу ничексең? Тай. Сарык. Оп. Менә бу икенче эш. Вот. Бер пират күтенең эше тамам. Шкура оленя. Дусның кызы дигән кебек гафу итегез, ләкин подставной машинаны алыйк та. -1. Патрон бетерергә димәгән бит инде. Менә бу безгә шуртыма да кирәк. Менә кирәкмәгән эш эшләп йөрмәгез әле, җәмәгать, зинһар. Кирәкми минем арттан барга. Минем эшләрем бар, мин эшем кешесе, шуңа күрә әйдәгез. Кыланмыйк әле. Дурак сатып йөрмәк инде. Балачак түгел бит инде хәр. Зур кешеләр бәйләнделәр, инде шисти күкәйлегеләр. Китегез әле, яратмыйм сезне. Сез җиямсез, сез дөрфа, сез кешеләр белән аралаша белмисез, шуңа күрә калдылар ахрысы. Үпкәләделәр. Җәмәгать, безгә дуңгызлар кирәк. Дус кылайын кайда синең? Харманда икенче дуңгызлар барлыкка килде. Бараттан таябыз. Сипкелле сыерыңа йөрмәйдә, тизрәк бул. Пушка тора. Таш тора. Бочка тора. Көймә әйләнеп капланган, күтә тишек. Нормаль. Ай, засранец, кара, күтен сузып тора. Менә күтеңне сузып тормыйлар ул. Блять. Бармакны сындырдың, хайван. Түләрсең страховыңны. Минем хәр исәнлегем 3 өлештән тора. Шуңа күрә инде бер. Башта біз Гүмбәшев бабайны талап чыгабыз, монда бүтән әйберләрен алып, менә бу ящикләрен карап. Уртадагы сынау. Нравится что-нибудь? Мне лично нравятся красные. Пурпурные поднимают настроение. Хотя тут все отличные. Ай, үзең кебек. О, только не желтые, их не бери, они могут убить. Кстати, я доктор Эрнхард. Салям, бабай. С утра вроде был. Да, я Джейсон. Дэнни сказал, вы можете помочь, и что... Күз карашлары, вай. Один из друзей. Так ты про девушку, Дейзи. О, это Дейзи. Где она? В моем же доме, сэр. Здесь. Булды, бабайдан өйгә кирергә рөхсәт бар, шуңа күрә әйдәгез кирип өйне талып чыгыйк. Дейзига нинди татарча исем кушып булыр икән, Диләре? Дамира? Дилефрус? Дилефрус точно, 100% менә туры килә. Когда я ее... Она прошла через заросли антиарис токсикария. Деревья упас. Кавит инде кыскасы. Ядовитый сок. Я ввожу ей противоядие каждый час. Күрәм бит инде, симулянт ул, әнә күзләре калтырый. Кара жүнләп. Ул сине алды, бабай, ул сине алды. Киләтеп ята иркәтәре. Ярар, эзләрмен. На западе. Ярар, яхшы. Киттек. Бобыр оясы кебек. Үлә язым, әзгенә калды. Үлдем, ләкин исән калдым. Ярар, киттек. Иң бәләкәйен ал, иң бәләкәйен. Нәк шундый кирәк. Лекарство. Бар, сыптырман анда. Ярар, аңладым ишарәңне, әйдә киттек. Герләгечә, традиция буенча тутырабыз шундый. Бай бер $288 нәрсә өчен? 5 патрон өченме? Дилефрус, сәлам. Тыр яппашмайды, әйдә, монда дусларны коткарырга кирәк. Кыланып ятма. Джейсон, что такое? Грант, он... Кәкрәйде. Аны атып бетерделәр. Тот, кто это сделал, тот, кто убил Гранта, не должен жить. Поговорим?
Бабайның мында өз дүниесі. Бабайның мында штырит. Спасибо, что спасли ее. Бүтәнен. Абайымныкын. Алек мені ул? Мен бітан Эрнхард исімі деп тұрам? Не. Мына бұл мен енді бір 50 елдан. Тоқталы, нендей медуза тағын, кет міннан. Башта біз пиратларының үйірін үшірешекпіз. Бұл бірде жеңіл болырға құшамаған әлінесі. Үтке бітана захуат, берехуат та яса бұл не әкіренгіне, біз палеві ғана. Шундық сезе, бар әлен әтіңді. Блет, итің сібірген нәсте. Ит түгіл хайван сен. Мындағына бұрылмайынды барады. Все, итке қана. Лох. Ха, мында не келіп жетешек. Подкреплениясы келіп жетешек ана. Юх? Лол. Казуар біздің іші ішледі бет әлі. Қара, бұл имаш биспалева келейін, дейме? Ол тиісші ба, білем мен аны? Рахмет жамағат, патрон бітірәсі болмады, сіз супер. Күті бізге апгрейд керек. Так, қойсыннан башлайбыз, қойсыннан, оңы сулы, ұртасы, тек демек бұл нәрсе. Әйді бізге сынапа болашақ. Шоулеп, бір етіне жеңе алырлар ма екен? Екі етіне. Бәтті, шайнәлілер бірсінің бұғасын. Булышып тұрмайым енді жамағат. Всего хорошего, удачи, хорошего настроения. Бумажник. Түбәнірек. Тағын да түбәнірек. Тағын да түбәнірек. Әзгенеден қалды. Шырай белән тошқа кірейдім. Медуза янына барға бұла. Сузылып ятты өмесің айтайым. Ішлемеске десең, өлген кебікті қыландырға риза болар. Бүтәндер еу ақырысымда. Черт, они идут ко мне. Әра, херня. Түс керек міне бізді топуйбыз алардың бүтінсін. Боқ ташлай алмайлар алар бізге. Шылай етіп, шындай қалар жамағат, шында бітіріп тұрға керек, çünkü бегі заққа кете алайса. Қарағаныңыз үшін рәхмет, шындай күймелер, үлекселер янында бұл серияны тәмамлайбыз. Әм келесі ұшырашуларға қадыр.